Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Туган ил ул зәңгәр диңгезләр, туган туфрак үскән нигезләр. Туган илдә барыбыз бер туган, бик кадерле безгә ул шуңа. Туган ил ул була бер генә, туган илнең кадерен бел генә. Тапшыруыбызны Зәкия Туйфалованың Туган ил шигыреннән башлап җибәрүбез юкка гына түгел. Бүгенге тапшыруда ил сүзенә күзәтү ясарбыз. Ил борынгы төрки сүз. Элегрәк ул бер өлкәне яки айрым кабиләне, халыкны белдергән. Сылык, тынычлык мәгънәсенә дә ия булган. Мәсәлән, Пугачев гаскәре Казанны алгач, иске бистә татарлары аларны илме, яумы дип каршылыйлар. Тегеләр ил, ягъни тынычлык дип җавап биргәч, бистәнекеләр аларга сый-хөрмәт күрсәткәннәр. Җәмигъ әт-тәварихта ил ашау, тынычлыкта тору мәгънәсенә ия. Борынгы язылышы ел, әл, әл. Элекке татар телендә ил сүзе авыл мәгънәсендә белдергән. Александр Пушкинның татар теленә тәрҗемә ителгән һәйкәл шигырендә ил сүзе халык мәгънәсендә. Мин үземә гаҗәп һәйкәл салдым. Ил сукмагы аңа өзелмәс. Түбәндәге яшьләр җырында ил сүзе гомумән яшь җилкенчәкне белдерә. Җәйләргә чыккач без уйнарбыз, болынга төшеп ил белән. Казак телендә дә ил сүзе халык дигәнне белдерә. Мәсәлән, аларда торган ил җирле халык. Элек төркиләр дәүләтендә аристократлар берләшмәсе һәм кара будун берләшмәсе ил дип аталган. Ил турында татар халык мәкалләренә дә тукталып үтик. Илсез кеше, телсез сандугач. Илгә таянган идел кишәр. Береккән ил бозылмас. Бер текерсә бер була, ил текерсә күл була. Дустыннан айрылган 7 ел елар, иленнән айрылган гомер буе елар. Җирсез йортсыз ил булмай, ашсыз сусыз көн булмай. Иле ныкның биле нык. Илат, ил, халык, илдә яшәүчеләр дигәнне аңлата. Ибрахим Хәлфин бу сүзне авыл халкы мәгънәсендә куллана. Русча население мәгънәсенә дә туры килә. Ил булу тынычлыкта яшәү, тату яшәү. Илкүз илдәге барча эшче халык кеше, салым түләүчеләр. Илсу илнең мәдәни халкы һәм гаскәре. Татар халкында гаиләдә ир бала тугач, ил сүзе кергән исемнәр кушарга яраталар. Илназ, Илшат, Илсур, Илнур, Илфат, Илфар, Илнар, Илдар һәм башкалар. Шулай итеп, ата-ана үзенең улының язмышын туган ил белән бәйли. Илне яратсын, якласын, сакласын, аның данын артырсын дип өметләнә. Республикабызда ил сүзе белән бәйле авыл исемнәре дә бар. Шуларның берсе Яшелүзән районындагы Мулла иле авылы. Мулла иле атамасы тарихи белешмәләрдә шактый яшь очрый. Мәгърифәтче, тарихчы, тел белгече Әдип Каюм Насыйри исә Мулла иленә 1873 елда килә. Атаклы галимнәр белән фәнни археологик тикшерүләр алып бара. Каюм Насыйри Мулла иле турында булай дип язып калдыра. Бу Мулла иленең асылы күптәндер. Монда бер Муллагыл дигән кеше Булгардан килеп утырган. Алар әүвәл берничә кеше булган. Барысының да исемнәре мәгълүм түгел. Алар белән Шәйхби атлы адәм үзенең Теләш исемле галим улы белән бирегә килгән. Ул Мулла илендә дәрес өйрәткән, мәдрәсә төзегән. Димәк, Мулла иле авылы атамасының килеп чыгышы Муллагыл дигән кеше исеменә нисбәтле. Атамадагы иле сүзе төрки телләрдә хәзер дә кулланылышта йөри торган туган ил, ватан, дәүләт төшенчәсен белдерә. Әйтеп үткәнебезчә, кайбер төрки телләрдә шул исәптән татар телендә дә ил сүзе авыл төшенчәсен белдерү өчен дә хезмәт итә. Иле сүзе татар авыллары исеме составында шактый еш очрый. Кодаш иле, Аяз иле, Каз иле, Тау иле, Бүл иле, Шүр иле, Шуаш иле, Ялат иле, Кәши иле, Перәү иле, Улан иле һәм башкалар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.